Истанмысыз турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бадретдинова бүгін программада. Камы тамағының гипс шығару руднигында фажиға. Шартлау нәтижесінде 2 кіші үлген. Бік ирак жерлерге шыққан кішілеріні табылмадылар. Оқиға орнынан Фәрузе Мәжитова репортажы. Министрларны үйрәтерлік фабрикантлар. Неплохо бы... Татарстан икътисадына нинди яңа бизнес киләчәк? Эшмәкәрлек фабрикасы финалистлары белән Ләйсән Сабирова танышты. Башкалада капиталь ремонттан соң Ленин мәдәният йортын ачтылар. Искәй берне яңарткан шикелле түгел, яңа дворецка килеп кергән шикелле. Бина ничек үзгәргән һәм кайчаннан тулысынча эшли башлый? Гүзәл Әлимова белеште. Камы тамағында ғадеттен тыш хәл гипс рутнигында шартлау шығып, 2 кішінің ғымыр өзілді. Икісі де шахта қызметкерлері шартлатушылар түркімінде ішіләген. Бірсіне 55, икіншісіне 27 еш, олар күнделік 3-пен шығынләне. Шартлатқыш мәддені дейшілі орынға қойып, шахтадан шығып кеткенде фажиға келіп шыға. Әлігі бәлі қазана болдырмай қолы мүмкін еді ме? Қызмет қорқынышсызлығы қағидалар өтелген ме? Фажиға орнында Файруза Мәжитова болды. Мы спали, громыхнуло, и все, дом потрясло. Что мини-землетрясение. Түнгі шартлау турында әне шулай сөйлі жерлі холық, ана хатта 20 километр ерақылықта яшаушылерді ішіткен. Слышали, да, ночью был просто какой-то глухой удар в доме. Я проснулся. Фажиға мен шушы ағаштар артындағы шахтыға күру юлында бола. Анда біздің түшірі түркін хамғы мен журналистларына кіртмейлер. Мында қазір полиция хам прокуратура қызматкарлары ішілі. Олар нинде болса комментарий беруден баш тарта. Фажиға орынын шахсан текшерген Камы тамағы районы прокуроры Фәнис Шайхаттаров әйтуінше, үлішілерінің гәуделерін табуы жеңіл болмаз. Түрлі яққа шешілген, шартлатқыш түйелген машина қипылшықларыда 100 метр ерақылыққа себілген. Шартлау бек зор болған, 100 метр ерақылықтағы охраны бұтқылары да, анда терезелері, ішіклері бітіндерсені батқан бұл. Шартлау. Әйткенде охранаға даже повезло дей бола, ол вақытта охранаға әйтемен апқытқа кеткейдім дей. Әгер де ол бұтқысында отырған болса, да ұнадал әккен болар дейді бөлейбіз. Текшірушілер фаразларына қорағанда, қызметкерлер шақтыға шираттағы шартлату операциясына деп шартлатқыш мәдді амманалыны көйі үшін түші. Мақсус құрот машинасында болалар, мәддәні көйіп қолдыралар. Шақтыдан шығып жетіп 5 метр шамасы ұзғаш автомобиль шартлый. Бергішлер әйтуінше, онда 25 килограммлап шартлатқыш мәдді қолған бола. Хәмшул үз күшіне келе. Әшінлікта есе көпмі аманал олған болсалар, шуның қадарын оқ шақтыда қолдырыға тиеш болалар. Машинаға ол қоян келгенін бір кім әйті алмай. Әліге фажиғада ғыммен табышмақлар жетерлік. Оларына текшірушілер шешерге тиеш бола. Әліге факт бойынша текшіру комитеті жинаят үші қозғатты. Тауларда хәм түзілішті әшлегенде қорқынышсызлық қағидаларын бұзған үшін 2 хәм аннан да артық кішінің ғұмыры үзілген. Текшірушілері баштанды документларына қарайбы жауаплы кішілерінің іш орынларында тиешілі еменлік шартларын тудырған мы юқ мы икенлігіне иқтибар итебіз. Мұнды фажиғалар келіп шықмасын үшін нинді еменлік қағидалары өтелерге тиеш. Шақтыдағы мақсус шартларда үшләуінің өзіншеліклерін аңлатуыны сұрап, біз Ростехнадзор идарасына мұражағат еткен едік. Тек олар комментарий беруден баш тартты. Рудник жетекшілігі Фоника Гипс компаниясында есе бүгін телефондарын алмадылар. Әсоқ қызметкерлері жетекшілік орнында юқ деп жауап берді. Фажиға себеплерін текшіру ашықлар. Ғайыбы болғандарға 7 жылға қадар ерегіннен мәхрум иту яны. Фәрузе Мәжитова, Рәмзир Гарипов, Яңағасыр каналы. 12 зыян күріші шының дүртесі балалар. Узған яларда Коми Республикасында туристик автобус әйләніп қаплана. Автобус бейік үстіктен перімгі қарекет еткен, шулай оғаның қазан аша өтеу планаштырылған. Салонда 49 пассажир, шының 15-ші Татарстаннан бола. Шолыдан 55 яшлік қатын қыз білен, Шестайдан келген 11 яшлік малай түрлеймген өлер алған. Зыян күрішілер сырқауханаға барудан баш тартқан. Әзір юл фажиғасы оңайынан Комида текшіру ішлері башланды. Юл транспорт қалекетінің себеплерін ашық байлар. Татарстанның нефтехимия тормағы нәтижелер ясы хәм келешекке яңа проектларыны барлай. Бүгін республиканың хүкумет йортында Татнефтехим Инвест Холдинг компаниясының шираттағы директорлар советі отырышы ұзды. Бердер Стамгин Ханов нефт хәм химия тормағында кіші хәм орташ мәкәрлікке ярдәм ету үшін шартлар болдырға керек дей. Мұнан тыш отырышта юлларға хәм түзіліш тармағында кең юнәлішті қолланыла тұрған мақсус мәдді зор қызықсыны ұятты. Тағы нинди проектлар келешекте қолланылышқа кіруге мүмкін кеңешме барышын Нияз Рахман көзетті. 2017 году практически все те планы, которые были намечены
выполнили. Татнефтик инвест холдинг компаниясы генераль директора Рафинат Яруллин 2018 жылда нефть һәм химия тормагы кеше һәм урта эшмәкәрләргә җитештергән углеводород чималы хакында сөйли. Рөстәм Миңнеханов исә бу өлкәдә эшмәкәрлеккә мөмкинлекләр булырга тиеш ди. Самый лучший бизнес – это бизнес на входе в какие-то поставки, какие-то компании. И, конечно, передел, вот то, что у нас есть, чем мы богаты, ценные нефтехимические продукции, которые, ну, каждый передел дает добавленную стоимость, и это получается неплохой бизнес. Губкин исемендәге Нефть-Камгаз университеты профессора Владимир Ивановский Дубан ұстанда жетештерілі һәм санала тұрған жайламаны өзі білен алып келген. Ол нефть насосларында қолланылы. Нәтижеде бик көп юғалтуларыны кеметерге һәм ішіні оңышлы башқарыға ярдәм итәді. Главное, что это позволяет не только уменьшить затраты нефтяников. Иң мөһиме бу югалтуларны гына киметеп калмыйча, электр энергиясен киметә ремонт эшләрен, иң мөһиме Татарстанда яңа җитештерү тармагы барлыкка киләчәк, бу яңа эш урыннары дигән сүз. Я обращаюсь вот на Альфатович, вы как считаете, вы знакомы с этой технологией, у вас есть информация? На сегодня у нас и различные виды покрытий, и углепластиковые мы испытываем колеса, и мы с удовольствием Встретитесь, пока еще не пробовали, да? Это нет. Мы должны посмотреть, потому что у нас очень много объектов, которые мы должны... Потом вот бассейны, это целая проблема, все они текут. И вот эти крыши, значит, если можно прямо обеспечить герметичность крыши, значит, вот плоские крыши, это целая история. Бүгінгі кеңешмәдә барлығы 6 сұрау қаралды. Шулар арасында инде яқынарда сифатыны бәйелей тұрған яңа системаны көртуен шапқатқыш проектлардың бірсі болырға мүмкін. Хәтті әлігі программы 20 иллық іш стажы болған білгіштер дәрежесіндә фаразлар ясы олашақ икән. Татарстанның нефтхам химия тормағы үшін мүмкін болған тәқдімдеріні президент үйренерге қушты. Нияз Рахман, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. 10 ел ішінде республикада 7 мінгіліп үш орны барлыққа келерге мүмкен. Бүгін Дмитрий Медведев Шестай, Түбенкам, Яшылөзен алға кеткен территорияларын барлыққа кетіру хақындағы қорарға қол қойды. Бұл тема хақында вице-премьерлар кеңешмесінде фикір алыштылар. Мұны шәһәрлерге бұл статусын алу 23 миллиард сум инвестиция білен 76 резиденцияны жәлеп етерге болашақ. Республика хүкіметі енді қазір қайбір проектлар бойынша келішулер түзі. Түбенкамыда мәселен балық һәм диңгіз продуктларын ішкәртү, Шестайда нефть газ предприятиелері болашақ. Яшылөзенде автомобильлерге запас частьлер һәм дарулар ясаячаклар. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр үсеш территориясе Чаллыда оештырылган иде. Шмәкәрлек фабрикасы финалисты Татарстан министрларын социаль челтәрләрдә эшләргә өйрәтәчәк. Татарстан президенты Әлмәт кызы оештырган махсус мәктәп проектын хуплап алды. Бу елларда Казанда хөкүмәт ярдәме белән оештырылган шмәкәрлек фабрикасының чыгарылыш кичәсе узды. Яш шмәкәрләр республика җитәкчелегенә 7 проект тәкъдим итә. Кайсылары инвестиция җәлеп итә алачак? Алдагы репортажда. Кто проводит больше часа в день? Нет? Нет, Рустам Иркович. Әлмәтте Анналиса Сафина социаль шеттәрдә күпме утырырға, нинди мәғлүмәт куярға, кем белән дуслашырға, фотодан яңалык ясарға, үзеңне ничек дөрес тәкъдим итәргә кирәклеген яхшы белә. Я думаю, что неплохо бы, если вы нам сделали мастер-класс для наших министров, чтобы они тоже умели работать в социальных сетях. Фабрикантларның бизнес оештырудагы сәләтләреннән таң калуын президент әле күргәзмә караганда ук билгеләп үтте. Галәветдиновлар халал дезодорант тәкъдим итә. Берничә еллык идея фабрикада реаль җитештерүгә әйләнә. Кайсы ирәтә, ничек эшләргә дөрес кирәк итереп куярга, ничек производство рәтен башларга кирәк. Моның өчен аларга остаз киңәшләре һәм 3 ай вакыт кирәк була. Финалда инвестиция җәлеп итә алырдай дип табылган 7 проект уза. Инвестиция үсеше агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллинага фабрикантлар берничә атнада кухня җиһазы эшләп бирергә шандыралар. Балет бирергә өйрәтәләр. IT компаниясе инде якын арада 500 мең доллар керем эшләргә исәпли. Еще год назад. Әле бер ел элек бу кешеләр бизнес турында берни дә белми иде. Гамәлдәге эшмәкәрләр республикада бизнес белән шөгыльләнеп була һәм шөгыльләнергә кирәклеген төшендерә алды. Эшмәкәрлек фабрикасында катнашучыларны туплау, дәресләр бирү белән хәзер Казан гына түгел, Чаллы, Әлмәт һәм Түбәнкамада да шөгыльләнәләр. Президент район җитәкчеләренә фабриканы муниципаль дәрәҗәдә оештыруга куша. Это очень важно, вот эти примеры надо показывать, тиражировать. Быел 8 меңгә якын кеше эшмәкәрлек фабрикасында эш оештыруга төшенә. Проект эшләгәннән бирле 400 яңа бизнес ачылган. Ләйсән Сабирова, Марат Зәйдуллин, Яңа Сыр каналы.
Хөкүмәт физик затлар белән эшмәкәрләрнең салым түләүдә булган бурычларын гафу итәчәк 150 миллиард сум күләмендә. Бу үзгәрешләр Татарстанда яшәүчеләргә дә кагылачак. Беренчедән, физик затларның мөлкәт, җир участогы һәм транспорт чараларына 2015 елның 1 гыйнварына булган әҗәтләре исәпкә алыначак. Икенчедән, эшмәкәрләрнең 2017 елның 1 гыйнварына булган иминият кертемнәре һәм пенияләр буенча бурычлары гафу ителәчәк. Шулай ук Россия халкының 2015 елның 1 гыйнвары белән 2017 елның 1 декабре аралыгында булган НДФЛ буенча бурычларыннан да азат итәчәк. Рөстәм Миңнеханов террорчылыкка каршы көрәшне көчәйтергә кушты. Бу хакта ул Казанда узган район башлыклары семинарында чыгыш ясаганда әйтте. Җирле түрәләр дә 21 гасыр афәтеннән котылуның юлларын тәкъдим итә. Экстремизм булмасын өчен аннан өстен белемле булырга һәм яхшы эшләргә кирәк. Бу хакта элегрәк Владимир Путин әйткән иде. Террорчылык белән көрәш алып бару Россия президентының стратегик бурычларының берсе. Бу эштә заманча технологияләр дә кулланырга кирәк, чөнки экстремизмга беренче чиратта яшьләр бирелә. Совет заманынан қалған мирас қобат үз ишекләрін ашытан башқаладағы Ленин исемендегі мәдәният йортында капиталь ремонт тәмам. Залары көп функциялы трансформер, инженер шілтәрі тулысынша алмаштырылған. Мәрмәр плитәләр қойы паркет түшелі. Йорты ғасырдан соң бірінші тапқы ремонт ясалған бинаны президент Рөстәм Миңнеханов қорап шықты. Әммә комплекс тамашашыларыны қабыл итеп шараларына әлі келесі йылдан ғына өткәрәшек. Ни үшін? Хәбәршебіз хәмәсін білішті. Президент сказал и сделал, вот какое Ленин исемендәге мәдәният йорты бүген гөжләп тора. Ремонт вакытында ярты ел буе музыка мәктәпләрендә, паркларда шөгыльләнгән коллективлар, һәялар 2000ләп кеше кабат бер төбе астына җыелды. Искәй берне яңарткан шикелле түгел, яңа дворецка килеп кергән шикелле, бик тә пөхтә, бик тә чиста. Куану дигән генә сүз әз инде. Бик авыр хәлгә, бик начар хәлгә килгән инде. Авиат төзелеш районында яшибез. Шуңа күрә бу безнең иң якын, иң Ирәккә яткан инде урын. Он стал гораздо лучше. Раздевалка стала новая, она стала более освещенная. Әлеге мәдәният йортын 60-нчы елларда Гармонов исемендәге завод төзәтә. Бүген исә җитештерү берләшмәсендә эшләүчеләрнең балаларына биредә ремонттан соң яңа ел тамашасы үткәрделәр. Мәдәният йорты тарихи объект, шуңа бинага зур үзгәрешләр кертелми. Ленин сурәте дә шул ук урында калган. Моңа аеруча коммунистлар шат. Кайчандыр Карелиядан кайтартылган мәрмәр плитәләр дә яңартыла гына, имәннән эшләнгән паркет идәннәр исә шундыйга ук алмаштырыла. Шунда ук проектын эшләдек, шунда ук яңарттык. Вакыт бик кысан булды. Эш тукталмасын өчен кагаздан үрнәкләрдән карап ясарга туры килде. Инженер шелтерләрен тулысынча алмаштырганнар ишек тәрәзәләр яңартыла түбәне ябалар. Мәдәният йортына ремонт өчен 350 миллион сумлап акча тотканнар. Әмма 760 урынга исәпләнгән тамаша залы әле бу буш урындыклары алынмаган. Президент торбаларны да тотып карый. Бина салкынча. Так как нет кресел. Урындыклар юк, пәрдәләр эленмәгән, кирәкле җиһазлар да әлегә алынмаган. Бина шуңа салкын тоела. Алар кашан кайтартылыр түгел генә әйтә алмыйм. Шуңа концертлар да якын арада булмаячак. Әмнәсе 200 урынга исәпләнгән кино залы. Күргәнегезчә, монда да әле урындыклар да юк, экран да урнаштырылмаган. Шуңа фильмнарны кайчан күрсәтә башларлар, билгесез. Шулай да бу башкаладагы муниципаль карамактагы беренче кино залы булачак. Шулайда коллективлар монда инде график буенча шөгыльләнә. Ирләр хоры чыгышын бүген президент та бик теләп тамаша кылды. Мәдәният йортына хәзер 2000ләп кеше йөри, 50ләп түгәрәк эшләй. Хәтта физик мөмкинлекләре чикле гражданнар өчен дә шартлар тудырылган. Ә комплекстагы заллар хәзер күп функцияле. Аларда концерт, театраль тамаша да үткәреп була, хәтта күргәзмә дә оештырырга мөмкин. Гүзәл Әлимова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Ишек аллары карда чистартыла, автобуслар яңа ел төненә әзерләнә, башкалада шугалаклар ачыла. Яңа елга шәһәр хезмәтләре нинди әзерлек белән керә? Болар хакында Нияз Рахман. Татарстан мәнфәгатьләрен кайгыртуны дәвам итәргә канунлар ягыннан да федераль программаларда катнашу буенча да. Рөстәм Миңнеханов бүген республикадан сайланган Россия Дәүләт Думасы депутатлары һәм сенаторлар белән очрашуда шундый бурыч куйды. Хөкүмәт йортында елга нәтиҗә ясап, гадәттәгечә утырыш уза. Татарстан бүген 17 федераль һәм 26 дәүләт программасында катнашучыларның 98% инде республикага килеп ирешкән.
Шахар хизмәтләре яңа йыл бәйрәмнәрендә йоклап ятмаячак. Автобуслар төнге сәгать 2-гә кадәр йөри, полиция хезмәткәрләре Чыршы бәйрәмнәрендә ныклы кизү торачак. Коммуналь хезмәтләр исә көн күреш калдыклары вакытында чыгарылыр дип вәгъдә итә. Бер сүз белән әйткәндә, Казан яңа йылны каршыларга җиң сызганып әзерләнә. Төрле хезмәтләрнең бәйрәмнәрдәге эш графигын Нияз Рахман өйрәнде. Яңа йылга инде нибары җиде көн калып бара. Бүген һәм алдагы көннәрдә гомумән шәһәр буйлап чыршылар һәм инде бу сугалаклар ачылачак. Шунысын әйтергә кирәк, берәүләр өчен бу чын мәгънәсендә бәйрәм булса, икенчеләр өчен әле өстәмә эш дигән сүз. Яңа йыл төнендә исә җәмәгать транспорты төнге сәгать 2-гә кадәр йөриячәк. Метроның вакыты 12-гә кадәр. Шунысын әйтергә кирәк, Рашко бәйрәме көннәрендә дә үзәк стадион яныннан махсус автобуслар оештырылачак. Сәламәтлек сагында торучылар өчен бәйрәм эш белән бергә узачак. Башкалада барлыгы 80 ашыгыч ярдәм бригадалары эшләргә тиеш. Стационарлар авыруларны тәүлек дәвамында кабул итәчәкләр. Сырхауханәләр исә 1 гыйнварда иртәнге сәгать 9-да ачылачак. Балаларныкы икесеннән башка хезмәтләр дә аяк өстендә булачак, диләр шәһәр мэриясендә. Мәсәлән, урам себерүчеләр көрәкләрен эшсез тотмаячак. Ял көннәре дип коммуналь хезмәт вәкилләре дә йоклап ятырга җыенмый, ишек алларында карлар күреләчәк. Шулай ук чүпне дә даими рәвештә чыгарып бетерергә вәгъдә итәләр. Шәһәр карга күмелмәячәк, диләр. Барлыгы 44 бригада эшкә әзер икән. Буран көчәеп гадәттән тыш хәл була калса, барлыгы 1000-гә якын техник урамнарга чыгарылачак, диләр шәһәр мэриясендә. Новогодние праздники есть. Яңа ел көннәрендә дә кар белән бүгенге кебек хәл килеп туса, барлык хезмәткәрләр эшкә чыгарылачак, чөнки 1 гыйнвар көнне юллар һәм тротуарлар тәртиптә булырга тиеш. Все свою работу знаем, но я. Без әлбәттә эш күп булачагын яхшы аңлыйбыз, тагын бер кат әйтәм, аны кабаттан 1 тапкырдагы кебек алынып башкарырга кирәк. Анализ ясап, шундый ишракта гына хаталар булмаячак. Чыршы бәйрәмнәрендә дә полиция хезмәткәрләре ныклы кизү торачак. Халык күп җыелган урыннарга керү һәм чыгу металл рәшәткәләр аша башкарылырга тиеш. 14 гыйнварга кадәр Чыршы мәйданчыклары да тәүлек дәвамында ныклы күзәтүгә алына. Бәйрәм көннәрендә Казанда меңләгән туристларны да көтәләр. Шуңа күрә төп бурычларның берсе ул җәмәгать тәртибен саклау һәм куркынычсызлыкны тәэмин итү. Иң мөһиме яңа ел каникуллары хауф хәтәрсез һәм исән имин узсын. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сагынып көттеләр йыл буе. Бүген Татарстанның иң сәләтле балалары президент Чыршысында кунак булды. Инде 17 йыл рәттән оештырылучы яңа йыл тамашасына уку, мәдәният, спорт өлкәләрендә уңышларга ирешкән мәктәп укучылары, аз кремле гаиләләрдән мөмкинлекләре чикле балалар чакырылды. 7 меңнән артык сабый өчен Татнефть арена буз сарае бүген әкият дөньясына әверелде. Сәхнә артындагы гигант проектор, махсус чакырулы Мәскәү йылдызы балаларда нинди хисләр уятты? Театр һәм кино йылдызы Әсхәр Шакиров Кыш бабайның урта гасырдагы тылсымлы сәяхәтенә шулай алып кирип китә. Сценарий буенча ул кар кызы белән дөньяны туңдырырга җыенган кышка каршы чыга. Рус һәм татар телләрендә алып барылган музыкаль программа үзенең масштаблыгы белән шаккатырды. Төп сәхнәдә артистлар шул ук балалар чыгыш ясый. Ә инде зур экрандагы сурәт ярдәмендә халык үзен чын кышка урмандагы кебек хис итте. Языковые фрагменты, которые звучали. Русча сөйләгәндә экранда татар телендә тәрҗемә, татар телендә сөйләгәндә русча тәрҗемә язып барылды. Бүген мондый техник мөмкинлекләр бар. Текст өстендә профессионаллар эшләде. Бу эшне төгәл башкарып чыктылар. Әлбәттә, әкияттә яхшылык җиңәм, кыш башка куркыныч тудырмый, ә бәйрәмнең күрке Чыршының кабынуы эчкерсез шатлык тудыра. Фонарьсыз снег, Дед Мороз, Снегулочка и елочка. Какой? Давайте, начните сами. 3, 2, 1. Татлы бүләкләр белән генә сюрпризлар бетмәде. Төп котлаулар һәм башкарылган эшләрне бәяләү Татарстан президентыннан. Нам есть чем гордиться. Татарстан занимает 3-е место в стране по количеству призеров и победителей всероссийских олимпиад школьников. Наши ребята... 7 меңнән артык бала арасында мөмкинлекләре чиклеләр аз кремле гаиләләрдән дә бар иде. Менә мәсәлән, балалар йортында яшәүче Виктор Астанова инде 2-нче тапкыр президент Чыршысында. Бәйрәмнең кульминациясе исә махсус чакырулы кунак популяр актер Алексей Воробьев. Кызларның хәтта безгә интервью бирерлек вакыты юк иде. Айгүл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгүл. Безнең кабат җиңү һәм кабат волейболда. Әйе, бу ел безнең хатын-кыз волейболчылар Россия кубогын яуладылар һәм әлеге уңышка инделәр, үз тарихларында 4-нче тапкыр ирештеләр. Тәбрик итәбез аларны. Әйе, шын күңелдән котлыйбыз. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска гына рекламадан соң сөйләрбез. Яңа Гасыр каналында гына калыгыз.
Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета Унеш. 29 декабрьдан башлап Казанда. Татнефть аренада көтәбез. Ришат Хватуллин, яңа концерт программасы 7 гыйнвар Мирный, 8 Юдина, 9 Лоеш, 10 Яшелюзен, 11 Юнус Мәдәният сарае, 18-19 Орша, 22-23 Балтач, 24-25 Соба, 29-30 гыйнвар Кукмара. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу-программалар белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында. 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. 5-нче гыйнвар Тинчурин театры Мирсәя Мирасәре буенча куелган Шаян гөл Шаян спектакленә чакыра. Билетларны театр кассасыннан яки рәсми сайттан алырга мөмкин. В Белге распродажа европейской коллекции. Норка уникального качества из Германии и Греции со скидкой 50%. У вас будет европейская шуба. Белка, Татарстан 7. Финальная распродажа автомобилей Nissan в Канавке. Выгоднее не будет. Преимущество до 400 тысяч рублей. Регистрация в ГИБДД в подарок. Ваш Nissan ждет вас в Канавке. С 17 декабря по 15 января скидка 15% на 15 услуг в городской стоматологии. Качество доступное всем. Мобильная связь «Летай». 3 года мы вместе на волнах 4G. В безлимитном интернете. Чатимся, смотрим, звоним, читаем, качаем. Теперь нас 500 тысяч. Спасибо. Кубок тағын Қазанда қалды. Біздің волейболшы қызлар үз тарихында 4-ші мәртебе Россия кубогын яулады. Дайыми рәвіште оңышқа ерістелер де бұл жеңілілерден берілген жеңу түгел. Бұл күндерде Қазан шын мағынасында волейбол башқаласы болуын зор жеңілер білен испатылап тұра. Қатын қызлар командалар арасында Россия кубок ярышының 4-лік финалы Қазанда 2-ші тапқыр ұзды. Біздің қызлар бұйыл да ерішілген юғарлықны соқылап қала. Бірінші құрашқа бек ғылабегіне қам 10 сотқына көрінсе де бұл бек қатлаулы ойын болды. Күндешілер жетте қоршылық тудырға тұрышты. Ләкен үстінлік біздің яқтайды. Бұйылғы ярышта ғамәлдегі кубок иесі Динамо Қазан командасынан тыш Саратовның Протон, Светлов сүлкесінен Уралчика, Красноярскінің Енесей командасы қатынашты. Поздравляю наши болельщиков. Барлық жанаторларыны волейбол яратушыларыны тәбірі етесім келе. Командаға хәр яқлап ердәм етушілерге рәхмәт. Енесей командасы финалда 0-3 есебі білен ұттырып, күміш медальдерге ие болды. Ә Протон коллективы 1-3 көрсеткіші білен Уралчикын жеңіп, бронза медальдер яулады. Әлігі жеңі оңайынан Татарстан президенті Рустам Миниханов Динамо Қазан қызлар волейбол коллективына құтлау хатын юллады. Талантлы спортшылар, ұста тренерлерін үшін көңілден тәбірі етем. Олға табада сізге еңі оңышлар жеңілер тілім дейлі президентінің құтлау хатында. Әхазір хоккей турында мәғлімет. Оқбар сәкешілері қунақта ярышу сериясын дәуам етті. Бүгін Зинетулла Билялтинов ойыншылары авангард білен күйс нашты. Есепті Оқбар составынан Роб Клинхаммер ашып жібере. Екінші периодта хужалар бір-бір артылы 2 гол ойыштыра. Қозан клубыншысы Станислав Ғалиев дубль башқарды. Авангард ойыншылары тоған 2 гол кіртті. Оқбарс 3-5 есебі білен жеңілуге душар. 27 декабрьде біздікілер Барыс білен ұшыраша. Әліге мен ашынды яңалықлар дейік. Тибарға үшін рахмет. Есен сау болығыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Сишәмбе көнне һава шартлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада арзанда яге төрле корпусы җиһаз сезнең үлчәмнәр буенча. D-Enable паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көншығышта булытлы һава, температура -7 градус. Циклон тәсирендә республикабызда булытлы һәм карлы һава торышы идәрә итә. Һаваның дымлылыгы югары 90%. Төньяк көншығышта да явым-төшемнәр көтелә. Татарстанның төньягы, әгәр Жемензеле, Менделеевскийда шулай ук кар явачак, температура әле ни үзгәрми, -7 градус. Шәршәмбе көнне кайбер районнарда яңгыр явачак, чөнки температура плюска менә. Ә сишәмбе көнне төньяк көнбатышта кар явуы көтелә, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары әле ни үзгәрми, температура да даими саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нұрлат, Аксубайда болытлы һәм карлы һава торышы булачак, температура шулай ук -7 градус.
Әгәр дә күңелдә кояш булса, язга кадәр күпме вакыт калганы мөһим түгел дип акыл ияләре. Яхшы кайф телим сезгә. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Игътибар, Казанда газ автомобильләре Луидор автоузәге ачылды. Газ автомобильләрен элеккеге бәядән сатып алырга ашыгыз. Казан шәһәре Гашык урамы 7-нче йорт. Телефон 202-38-88. Газ Луидор открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш газ на Гашика у нас. Автоцентр «Газ Луидор Казань». Улица Гашика, 7, Сибирский тракт, 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмисезме? Хукмар сәүдә маркасының заман шаһа матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Хукмары белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Хукмары белән каршылагыз. Хукмары металл савыт саба заводы Россиядә кайып ясалган алюминий савыт саба җитештерүчеләр арасында әйдәп баручы. Ассортиментта 400-дән артык товар бар. Ел һәм туризм өчен изекле катнавлы савыт саба һәм ипип шуры формалары. Бүген баш қалабыз Қазанда қор яуашап. Температура минус 10 градусқа қадар. Күн якын батыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 748 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырмаша дымлылығы 83%. Күндізгі сағатларда магнит дауылы күтілі. Сәлеметтігізін сақлағыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. 12-нче номерлы төзү монтаж идарәсе Приволжский торак комплексында яшәүчеләрне якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Бәхет һәм гаилә иминлеге тели. Сез дә Идел ярындагы йортның бәхетле фатир иясе булырга ашыгыз. Яңа елга яңа фатир белән. Мир вашему дому желает всем жителям Татарстана строительно-монтажное управление 12. Поздравляет с Новым годом и приглашает присоединиться к счастливым новоселам ЖК «Приволжский». В Новый год в новой квартире.